Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Одилия Бөрханова. Бүген Зәйдә махсус хәрби операция зонасында хәрби бурычларын үтәгәндә батырларча хәлак булган 2 егет белән хушлаштылар. Аларны озатырга республика, район җитәкчелеге, якыннары, туганнары килде. Соңгы юлга озату мәрәсименнән безнең репортаж. Ефрейтор Артур Калимуллин белән хушлашу чарасы район мәдәният йортында узды. Район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин, республика җитәкчелеге исеменнән гаиләсенең, якыннарының кайгысын уртаклаштылар. И сегодня лучшие сыновья, в том числе из нашего района, достойно, доблестно защищают наши рубежи. Уважаемый Валентин Рафаэльевна, родные и близкие, от имени президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, Раиса Республики Татарстан Рустама Нургалевича Минниханова, от себя лично, от всех заинцев, выражаю искренние слова соболезнования в связи с безвременной кончиной Артура. Артура я помню очень хорошо, всегда был жизнерадостный. По первому зову сразу пришел, ушел. И в отпуске он ко мне заходил. Настоящий мужчина, настоящий защитник. Артур Калимуллин искезе егете. Узган елның көзендә мобилизация буенча махсус хәрби операциягә алына. Хәрби бурычын үтәгәндә 28 ноябрьдә хәлак булды. Артур Калимуллин белән хушлашу митингы чәчәкләр салу белән тәмамланды. Зәйлеләр Батыр улын соңгы юлга озатты. Махсус хәрби операциядә батырларча хәлак булган Динар Гыйззәтуллин белән хушлашу чарасы энергетик мәдәният йортында узды. Республика район җитәкчелеге мәрхүмнең гаиләсенең авыр кайгысын уртаклаштылар. Все население района, все заинцы скорбят вместе с вами. Для своих родных Динар был любимым сыном и братом, для сослуживцев верным другом. Пусть земля будет ему пухом, память о Динаре будет жить в наших сердцах вечно. Наши бойцы настоящие мужчины. Рискуют собой, нередко защищают ценой собственной жизни. Дорогая Регина Дьяловна, сегодня все мы скорбим по невосполнимой утрате и разделяем вашу боль. Геройны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Аның истәлегенә чәчәкләр салынды. Динар Гыйззәтуллин югары Шөпкә авылы зиратында җирләнде. Бүген 5 декабрь халыкара волонтерлар көне. Махсус хәрби операция игълан ителгән көннән алып, нәкъ менә район волонтерлары ярдәме белән зур тырышлык күрсәтелә. Кемдер токмаш кисә, икенчеләр җылылык мишләре, окоп шәмнәре әзерли. Сорсыз Баграш авылында мәдәният йорты хезмәткәрләре берләшеп, хәрбиләр өчен эчке киемнәр тегәләр. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Апаларның эшләп торган кулларына күз иярми. Сорсыз Баграш авылы мәдәният йортында госпитальдә ятучы хәрбиләр өчен эчке киемнәр тегә башладылар. Инде кулланылмаган төгү машиналарында эшкә җиккәннәр. 100-гә якын кием әзерләп озатуга ирешәләр. Үзебезнең эштән тыш инде буш вакытта без менә шушы эшне башкарырга тырышабыз. Көненә 15-20 эчке кием тегәбез. Хәзер үзебез кисәбез баштарак. Берсе кисә, икенчесе тегә, өченчеләре әзерне пөхтә итеп үтүкләп тә бара. Тик һәр кайсының уенда бер теләк, изге ният. Исән-сау әйләнеп кайтуларын теләп, Клара Фролова иртәдән кичкә кадәр игелекле эштә. Аның Газиз улы да махсус хәрби операциядә катнаша. Госпитальдә ятучыларга киемнәр тегәргә дигәчтән, без инде бик теләп ризалаштык. Бездән дә ярдәм тисен дип. Ул балаларга ничек тә ярдәм итәсе килә. Төп эшләреннән бушаган арада алар тизрәк тегү машиналары артына утыралар. Тукмалар белән авыл халкы булышлык итә. Махсус хәрби операция игълан ителгәч тә Сорсыз Баграшлылар берләшеп егетләргә ярдәм итә башлыйлар. Районда беренчеләрдән булып хәйрия концертында алар оештыра. Бу концертны инде без түләүле ясадык. Әзме күпме менә шул авыл халкыннан концертка килеп, концерт караганда түләп кергән менә бу бераз сумманы инде җыеп, әйберләр алып, анда махсус хәрби операциясында катнашучы егетләребезгә посылка салдык.
Бердәм булып эшләгән игелекле эшнең нәтиҗәсе дә бар. Изгетлек белән башкаручыларның гамәлләре бары тик мактауга һәм хөрмәткә лаек. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Олы Батырас авылында 136 еллык тарихы булган храмны төзекләндерү эшләре бара дип алдагы чыгарылышларда сөйләгән идек. Шушы эшне башлап йөрүчеләр Архангел Михаил гыйбадәтханәсе тирәсенә кышкы храм булдырганнар. Иске бинада җылылык булмаганлыктан халык хәзер әлеге бинага гыйбадәт кылырга киләчәк. Ну вот, это, собственно, уже наш зимний храм. Сейчас он уже готов у нас к службе. Олы Батырас авылындагы кышкы храм халыкны кабул итәргә әзерләнә. 3 ел элек биредә тарихи чиркәүне төзекләндерү эшләре башланган иде. Яңарту эшләре барганда литургиялар шушы гыйбадәтханәдә узачак. Барлык төзелеш материаллары, кирәк-яраклар гади халыктан җыелган хәйрия акчасына башкарыла. Сруб нам привезли из Кирова. С Кирова. Остальное все же мы заказали на пожертвования людей, благотворителей, православных христиан, всех земляков. Вот. Строили тоже всем миром. Көннәр суытуга карамастан Михаил Архангел чиркәвендә дә эш тукталмаган. Бүгенге көндә төп куполны җыю эше бара. Не хватало здесь у нас доски. Вот этой части не хватало. Она была обожжена, ее хранили на чердаке 100 лет. Мы ее отдали в Казань на реставрацию. И тоже такой промысел Божий интересный, что она вернулась именно на храмовый, на престольный праздник Архангел Михаил и Всего Небесного воинства. Архангел Михаил иконасы реставрациядән соң туган җиренә кайткач мөгъҗиза булган. Гыйбадәтханәнең өстәге мүкләнгән каралган ташлары үзеннән үзе чистара башлаган. Храм начал сам обновляться. У нас начала обновляться колокольня, камни начали очищаться и купол. То есть мы сами не чистили, а это все как-то происходит вот само собой. Мөгъҗизаларның шаһитлары булып җирле халыкта тора. Алар гыйбадәтханәне торгызырга ярдәм итәләр. Көмтүбә яба икенчеләр эшчеләрне ашата. Барысы да авылда Аллаһ йорты барлыкка килүенә чын күңелдән сөенә. Такая радость была, во всем помогали. И даже воды не было, вот подключались ко мне. Свет до сих пор от меня берут. Вот, во всем помогаем. Чиркәү торгызылып, Олы Батыраслыларны үзенә җыяр дип өметләнәбез. Аның элекке мәхәббәтлеген кайтару өчен шактый күп тырышырга кирәк әле. Бинаның эчке ягында башкарыласы эшләр дә күп. Шуңа күрә Юрий Рябов изге күңелле иганәчеләрнең ярдәмен көтә. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Зей фоклары һәм Новый Зай газеталарына 2024 елның 1нче ярты еллыгы өчен язылу бара. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, басма матбугатка язылыгыз. Ә мин сезнең белән сау буллашам, исән-имин булыгыз.